Балаларым инде икесе дә акыллы, искиткеч уңган булган. Мин әле кай вакыт шундый сорау да биреп куям үземә, каян туган, кем тәрбияләгән икән бу балаларны дип әйндәйме? Алар үзләре кай вакыт мине әни моны эшләргә ярамый, әни тиген эшләргә ярамый. Менә сезгә дә укытучылар булып өлгергәннәр. Мин әзрәк шулай теге легкийрак на подъем бит инде, шундый әзрәк воздушныйрак, шундый нирәк. Мин инде үземә бернинди ограничение да куймыйм, нишләптер теге. Чикләүләрегез юк. Ничек бар, шулай менә, Турысын әйтәм, нәрсә эшлисем килә, шуны эшлимме? Диптиресе шулай инде. Менә карагыз әле, иҗат, эш, бизнес, хыял, гадәти булмаган кешенең, гадәти булмаган хыяллары да барманы киләчәккә. Нинди хыял белән яши бүген Гөлнур Галимова? Мин менә әйткәнемчә инде, минем әйттем бит, шушы ныгытып иҗат эше белән эшли башлаганчы, минем җилкәләремдә ниндидер йөк, мин нәрсәнедер эшләп бетерә алмам кебек. Соңгы көн яшәгән шикелле, нәрсәдер эшләп бетереп булмый, нәрсәгәдер өлгермим. Көнгә бер-ике шигырь язып куймасам, нәрсәдер эшләп бетермәгән. Бер-ике аудио яздырып куймасам, нәрсәдер җитмәгән кебек. Менә шул эшләр белән шөгыльләнә башлагач, минем эсләремнән таулар төште. Җиңеләеп калдыгыз. Җиңеләйде. Мин бит үземне таптым менә шунда. Үземне таптым, үземнең яраткан эшем, кешеләр тартыла бит инде, җырчылар да. Мин әйтешкә шундый концерт була, куябыз дип әйтешкә. Менә болай булган икән бу дигән фикер килдеме ул вакытта? Шушында булган икән бит минем. Ну ул юлны мин шул икәнен беләдер инде инде, миңа вакыт җитмәде дисең әйткән вакытта. Шулай да Гөлнур Галимованы бүген киләчәккә нинди көч илтә? Һаманда күңелдә, йөрәктә яшь булып калу дип уйлыйм инде. Яшь булып калу, күбрәк яшьләр белән аралашырга яратам мин. Олы кешеләр бит инде яшьләрне бик аңлап бетермиләр, әзрәк алар турында начар фикердә әйткәлиләр. Сез ничә яшьләр белән яратасыз? Мин күбрәк мин олы кешеләрне хөрмәт итәм, аларны хөрмәт итәм, хөрмәтлим. Миңа яшьләр белән, яшьләргә дә минем белән ничек җиңел, миңа да алар белән бик җиңел. Үзегезгә читтән карап, нинди киңәш бирер идегез? Әйтәсем килә дә инде үземә, әзрәк тукта инде, әзрәк әле менә бу көннәрдә генә шулай шигырьдә яздым. Әзрәк тукта инде, бераз ашыкма инде шуның хәтле, әзрәк тынычрак бул инде. Бераз туктап сабыр ит. Сабыр ит, әзрәк икенче төрлерәк кара инде бу тормышка дип. Юк, икенче төрлерәк карый алмыйм шул. Менә һаман нинди дә булса шундый матурлы калдырасы килә арттан, калдырасы килә, менә шундый гомерне бушка гына уздырасы килми бердә. Бу инде тапшыруыбызның соңгы сорауы иде, Гөлнур ханым. Әйтер теләкләрегез, фикерләрегез булса, рәхим итегез. Мин бит инде шагыйрә буларак, шундый хисле кеше буларак сезгә дә кичкенә генә күчтәнәш белән килдем үземнән. Үземнең шигыремне иҗат иттем. Шигырь юллары белән сөйләшәм бит инде мин күбрәк. Әйтегез әле, рәхим итегез. Бүген мин ачыктан ачык сөйләшергә дип килдем. Яраткан мәйдан каналга елмаеп килеп кердем. Нигә дисәң, бу мәйданда шундый мөлаем кешеләр, аларның күңеле иркен, һәр кешедә эше бар. Ачык күңел, якты чырай, килгән һәрбер кунакка. Әйдә син дә кунак бүген, түргә менеп кунакла. Онытмыйсыз бердә мине, сезнең белән бик рәхәт. Чын ихластан рәхмәтлемен. Булуыгызга зур рәхмәт. Сезгә дә рәхмәт, сезнең дә булуыгызга зур рәхмәт, Гөлнур ханым. Әле шушындый матур очрашулар алга табадан да насыйп булсын. Бик зур рәхмәт тамашачыларга да, үземнең иҗатымны яраткан, хөрмәт иткән барлык кешеләргә дә бик зур рәхмәт. Барысына да исәнлек, саулык, шушы көзге көннәрдә илһамланып, матур итеп исән-имин булсыннар. Шушындый матур шигъри нотада без инде тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Чынлап та, сез әле безгә бик кирәк, тамашачыларыбыз безгә бик кирәк. Шуның өчен рәхмәт, килеп безне сөендергәнегез өчен. Сезгә зур рәхмәт. Булуыгызга зур рәхмәт.